Дилә, ни өчен тәмле ул сезнең катык? Менә хәзер катыкны мин сөтләр бар, утыра инде банкада, холодильникта. Шуннан алып керәм дә, каймагы ние белә салам нигә, кәстрүлгә. Кәстрүлне теген шимәнке мае белән майлап җибәрәбез. Өч банка керәм мин кәстрүлгә. Аны кайнатабыз инде кызарганчы. Өч сәгать тә кайный, дүрт сәгать тә кайный шунда. Кайнап чыкканчы каты нирәк тә кайнатабыз, аннары да кысыбрак куябыз. Шунда кызарып утыра. Менә бусы кайный-кайный эченә каймагы җыеланды. Инде бер 5-6 сәгать кайнаганнан соң, аннары инде алып чыгып суытабыз да, бармакны пешертеп пешертмәс тә, йотк салабыз. Өч литрлы банкага булса, кашыктан бераз артыграк, инде тегеләрне әзерәк салабыз. Тәмле катык, майлы катык, кызлар йөри катык сатып.